под символ Знамени Победы. Вперед! Товарищ глава администрации, парад, посвященный 76-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне, построен. Командующий парадом подполковник запаса Акиев. Здравствуйте, товарищи, участники парада! Поздравляю вас с 76-й годовщиной Великой Победе в Великой Отечественной войне! Парад! Смирно! Торжественному маршу! Повзводно! На одного линейного дистанции! Направо! Чё? Равнение налево! Шагом! Марш!
Хәерле көн, хөрмәтле ветерандар, райондаштар, килгән кунактар. Һезнең барыгызга олы байрам, Бөек Ватан һугышында Совет халкының еңгәү көне менән ихлас котлайбыз. 76-нчы тапкыр илебезгә яңа һугыш, яңа көч куәт, шатлык менән еңгәү митинг асык дип игълан ителә. Яу кырынан күптәр кире кайта алманы. Каһарман яу курбандары, яугирлар хөрмәтенә, туган ил өчен бөтә көсөн халык, якты киләсәк өчен билдәләп бетмәслек хезмәт күрсәткән һәм әлеге вакытта якты дөньяла булмаган тыл ветерандары һәм һугыш елы балалар истәлегенә сәскеләр һалайык. Газиз Миңләхмәт улы Манаповка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле ветерандар, байрамда катнашучылар. Һезне илебезнең тарихындагы иң мөһим вакыйга Бөек Ватан һугышында еңүгә 76 ел тулу вайханлы ихлас котлайым.
Миллиондарса құрбандар беріп яулаған еңеу күні барыбыз үшін де якын һәм кадерле. Бұл күнді біз 1945 елдің май айындағы кеуіп үк зор шатлық һәм шул ук вакытта авыр югалтулар тойгыга кисерәбез. 9 май көне безгә һәрвакыт фидакарлык, каһарманлык һәм туган җиргә һөю символы булып кала. Бүген без тәрән ихтирам менән фронтта, тылда көсөргәнлеше рух ныклыгы күрәткән, авыр һынаудан үтеп, дөньяга бөек еңүдә яулаган барыһын да искә алабыз. Уларның еңү көнен кайтару өчен фидакар тырышлыгы, үлемһез батырлыгын бер касан да онытмайбыз. Халык хәтерендә мәңгелеккә уелып калачак. Уларның каһарманлыгы бары өчен дә үлгү булып тора. Ветерандарыбыз яулаган тыныс тормыштың кадерен белеп, авырлыктарга бирешмәй, эшләргә һәм яшәргә бурыслыбыз. Хөрмәтле райондаштар, авыр һугыш елларында бөтә ил менән бергә безнең якташларыбыз да тиңһез каһарманлык күрсәтте. Безнең райондан фронтка 2222 кеше алына. Шуларның 1273 генә туган якка әйләнеп кайта. 900 яше картының, бала саганың, хатын-кызларның игенә авыр йөк төшә. Улар үзләрен аямай көн-төн эшләйләр. Хугыштан һуңгы елларда имерелгән хуҗалыктарны кайтадан аякка бастыру, илдән икътисади, фәнни техник һәм рухи мәдәни куәтен ныгыту да олы буын кешеләрнең иңенә төшә. Әлеге мәлдә безнең районда 2 бөек ватан һугышы ветераны, 70-кә якын тыл хезмәтчәне бар. Без улар менән сикһез горурланабыз һәм хөрмәтләйбез. Әлеге тыныс тормышыбыз, якты көндәр, аяз күк йөзе өчен зур рәхмәт әйтеп, һезнең алда олы хөрмәт белән баш иябез. Безнең арала булмаган батырдар, ватаныбызның намысын һәм азатлыгын һаклауда һәлак булучылар һәм һугыштан һуң илдә тергезелешләр хакындагы якты истәлек безнең күңелләрдә мәңгегә һакланып калыр. Хөрмәтле райондашлар, кадерле ветерандар, миллиондар сәйгүрләрнең гомерен үлгән котосқы сугыш еллары турасындагы хәтирә бер касан да онытылмас. Еңүгә илткән удайлы 1418 көн һәм төн тарихта мәңгелеккә калыр. Республикабыз, районыбыз ышанычлы үсешен өчен үсеп килүсе буынды ветерандарыбыз өлгәндә тәрбияләп, ата-бабаларыбыз каһарманлыгы хакын хәтерендә һаклау буенча эш алып бару, олы буын хакында даими хәстәрлек күрү мөһим бүген. Бигрәк тә авыр һугыш елларында илебез тынычлыгы хакына үз гомерен аямай гражданлык бурысын үтәгән, ватаныбызны һаклаган батырларыбызны онытмаек. Улар мисалында илебезгә, бай тарихыбызга хөрмәт һәм һөю тәрбияләйек. Хөрмәтле ветерандарыбыз, бүген һезне бөтә ил олылай һәм данлай. Һез туган җиребезгә азатлыкты һаклап калдыгыз. Дошмандан көчлерәк икәнегезне исбатлап, илебезгә бөек җиңү алып килдегез. Һугыштан һуң җимерелгән илдә тергәлеп, икътисад, сәнәгать, төзелеш һәм социаль мәдәни өлкәләрнең артамангы үсешен тәэмин иттегез. Һезгә йөрәк түреннән сыккан олы рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Хөрмәтле райондашлар, байрам уңаеннан барыгызга ныклы һаулык, озын гомер, күңел тынычлыгы, гаилә иминлеге һәм бәхет шатлыктар теләйм. Туасак тандырыбыз тыныс һәм аяз булһын. Милләттәр арасындагы дуслык һәм татулык яшәһен. Данлы еңүгә алып килгән бөек ватан һугышы ветерандарына, тыл хезмәтчәннәренә мәңгелек дан. Байрам менән, еңү көне менән, кадерле райондашлар. Сержант Абдулла Нугманұлы Вахапов. Еңеу байрамында һезнең исемдәр изгелек һәм тыныслык байрагы булып балкыһын. Һугыш шаңдау артында күпме гаиләнең, күпме кешенең һагышлы йөрәк әрнүе. Без бүген һугышта ятып калган, һугышта катнашып, әлеге тойдарыбызны искә алып, улар хөрмәтенә мәңгелек ут янында 1 минутка тын кылыйк. Батырларга мәңгелек дан. Каһарман ветерандарыбызга һаулык,
озын гомер, тыныслык, шатлык, кубанычтар һәм бәхет теләйбез. Как он был от нас далек, как в костре потухшем таем горох. Были весны, обгорелые пыль, этот день мы приближали, как могли. Райондаштар, бүтәгеділі бүгінгі еңі байрамына құтлайым, бүтәгеділі хавылып, оңышлық тілейім. Hürmetli rayondaşlar, bugünkü gün bayram. Uşu bayram tantanahına Bürgen rayonu halkıla yayılgan. Barıgıdgıla, mına uşu bayram menen ihlas көңілден құтлайым. Барыгыдгыla икенлек хавлык, дөньялар имен турһын. Барыгыдгыла уңыштар теләргә генә кыла. Рәхмәт. Hürmetli rayondaşlar, kutlusular, ata-seler, bizi barıgıdgıla Yeni bayramı oynan ihlas bilen kaynak kutlayın. Avılık, ayak bu günü tınız durmuş dileyim. Bayram bilen rayondaşlar. Rayondaşlar, büyük yeni bayramdan ihlas көңілден kaynak kutlayın. Ötəzine imenlik, avılık, bәхет dileyim. Bugün biz her vakıttınız, hayat olsun. Hürmetli rayondaşlar, barıgıdgıla büyük yenilikten 76 yıllılığı bilen ihlas көңілден kaynar kutlayın. Barıgıdgıla havlık, selametlik, bereketli, mol turmuş dileyim. Bayram bilen. Мен Бөрен халқын һәм бүтін ауылдастарды, өзі туғандарды, коллегаларды осы байрам менен сын көңілден кайнап құттықтайм. Rayondaşlar bayram bilen. Ушундай бүйүк эңүү менен байрам менен кайнар құттықтайм. Бүтін имен болған хаулык, тыныслык, уңыштар болуп турмасын. Rayondaşlar bayram bilen. Bayram bilen rayondaşlar. Күкте күргән олатайлар, тол апайлар, күрше күләндәр, белһен буны алдарында көрәш юлы яткан егәндәр. Һуңгы хаттар килгән кара төндәр, вакыт төшкә инәләр. Ә бит әле йөрҙә йән тетрәткес, ошо хаттар һаман киләләр. Төштә түгел, өндә киләләр. Кара төштәр көнгә әйләнмәһен, булмаһын тиһәк тыныслык, йөҙөн генән үткер тотоу кәрәк, кынга һалмау кәрәк тылысты. Һуңгы хаттар яҙған һалдаттарға.
Юсупов Файзулла Шарифулла улы. Гайнуллин Булат Гизиддин улы. Иманголов Айгиз Әнвәр улы. Муфтахиддинов Ирек Фаварис улы. Салаватов Илнар Айрат улы. Әхтәмов Руслан Медәрис улы. Газизов Илнур Марат улы. Газель Илшат Мөнир улы. Кусяпкулов Илнур Раил улы. Суфиянов Азамат Самат улы. Мырзағолов Азамат Нағим улы. Мырзағолов Захид Нағим улы. Қарағолов Самат Ахмет улы. Бынавылар тыныш тормыштың ветерандары. Хәзер истәлеккә фотога төшәбез. Раз, два, три, опа. Еще разок. Раз, два, три, опа. Все, окей.